сәгатте хөрмәтле Туган Тел телеканалының сер итеп кенә тапшыруның тамашачылары, эфирда тапшыруның автор һәм алып баручысы Роза Хайруллина сезгә янәдән шундый шәп, мощный репортажны эшләргә кереште. Әйе, күпләрегез инде минем сүзләрен аңлагандыр. Бүген без барыбызның да яраткан, самый космический, самый могучий, мощный Вау, Фирдус Тимаевның концертында, дуслар, һәм безнең репортажыбызда башынан алзагына тиклем. Сезгә адреналин бүләк итә торган, сезгә көч-куәт бирә торган, сезгә мощный энергетика бүләк итә торган булачак, дуслар. Туган Тел телеканалы сер итеп кенә тапшырыр Роза Хайруллина белән бергә булыгыз, дуслар. Киттек, башладык. Безнең Тямай Уфада. Hörmətli dostlar, min әлеге мезгилләрдә сәхнәдә басып тора Фирдус Тямаев һәм аның төркеменең кызу репетиция барышында монда инде сөйләшүләр, монда инде һаман да киңәшләшүләр, монда инде һаман да һәрбер номерны тагы да яхшырак, сыйфатлырак башкару өстендә эш бик җентекләп бара. Шуңа күрә, дуслар, әйтергә кирәк, репетициядан күреп торам, монда шундый һәрбер номер үзенә бер дөнья, үзенә бер театр була. Шуңа күрә, дуслар, бездән аерылмагыз. Раз, два, три, поехали! Энергия, энергия! Поехали, давай! Hayırlı сәгатьтә, assalamu alaykum, Фирдус Тямаев! Шунлап та бүген менә син шалтырату белән вау диясе килде. Бу сенсацион вакыйга. Зарыгып кеттек, сагынып кеттек. Вау, бомбическая энергетика безнең килде. Адреналин бүген була. Пушка петарда барсы да бүген вәгъдә ителгән. Үзеңнең кайфлар, әзерлек ничек, Фирдус? Benim konsertte puşka da yok, petarda da yok. Men özüm puşka, özüm petarda, özüm adrenalin, özüm ot, özüm ekran, özüm автор, özüm neyin. Manda balar mingə kerak түгел bərabərlərdir. Bu ide tege kişiden karışması için koyan 5-6 ot. Bu дополнительный эффектлар. Дополнительный эффект мынау. Еллар узган сайын бу Фирдустагы энергетика тагы да орта, тагы да күбәя. Бу Фирдус син менә тагы да баналь сорау булса да каян килә сиңа шушы хәтле көч, куәт, дарман, энергетика? Сәшисең син моны алыр өчен. Кайларга барасың, нәрсә эшлисең, нәрсә укытасың? Бер-бер эшләмим. И ташым, бәрәңге ашыйм, темне шәйшем. Самый главный тәмәке тартмыйм, арак эчмим. Менә шундый начар гадәтләрем юк, Аллага шөкер. Бер начар гадәтем бар, сүгенәм. Менә хатын шуның өчен гел сүгә инде. Сүгенмәсәң, вообще син идеальный мужик буласың диде. Менә шунарга тырышам инде. Ничек кенә булса да пип. Сүгенүдән башка Фирдус Тямаев бүгенге көндә үзенең кайсы сыйфатын кичерә алмый, кабул итә алмый икән. Һәм шуның өстендә эш алып барыламы? Беләсезме, әгәр дә теге кеше үзендә кичерә алмый торган нәрсәләр бар икән, димәк ул зур хата ясаган. Димәк ул аламсакласын кемнедер үтергән, кемнедер нәрсә эшләткән, анда белмим инде, әйме. Бу хаталар түгел, ә сыйфатларың, Фирдус. Бүтән сыйфатларыңны син үзеңдә бүген кабул итәсең. Минем һәрбер сыйфат үзенә туры килә. Сүздә кайбер кызылыгым белән мин инде ялгышлыкта ясыйм, һәм шул ялгышлык минем әйбәт якка да бара, плюсага да бар. Кайбер вакытта сүгеп таргытам, артыгында әйтеп ташлыйм, аның бар плюсага, һәр медальнең ике ягы бар. Бер вакытны теге миңа шалтыраталар инде, әйтмим инде шәһәрнең исемен, шалтыраталар Сабантуй буенча. Фирдус сез кирәк ди. Мин монда инде мин аны белмәдем кем икән. Сүгем ташладыммы да, мәтәм кирәге юк. Мен анда мәтәм барысы да акча түләмиләр. Аннары 3 километр мәтәм җәю керәсең. Берне хөрмәт юк дип әйткәнем. Сезнең күпмәсен бәя мәтәм фәлән бәя хотя бы мәтәм ипегә шәйгә группага дидем инде. Всё, аңладык диде дә, малай, карыйм, юлдашканнар. Тиешенчә акчасын да түләделәр. Аннары ахырдан кем сораганын белгәч, шу хәлем миңа оят булды. Ул оят булды минем шу кызулыгым өчен. Ну, әйбәт булды, что не ипили булдым, шәйле булдым. Yes!
Сәхнәдәге һәм сәхнә артындагы Фирдус бер төрлеме алайда? Bir türlü. Bir türlü temay ул ясалма була алмый. Темай әзгенә тыйылып кына торала кайбер ситуацияларда. Сәхнә минем ул тормыш, шуңа күрә мин монда ясалмалык юк. Шуңа күрә минем тамашачыга беләсезме, утта кирәкми, анарга экранда кирәкми. Ул килә мине карарга, шушы ихлас Фирдусны карарга, Жүләр Фирдусны карарга, акыллы Фирдусны карарга, Моңсу Фирдусны карарга, Кичле Фирдусны карарга, Energizer Фирдусны карарга. Шуңа күрә әлбәттә теге кирәкми дигән сүз теге ул инде аңлатмый. Без чыннан да бүген шулай 10 тонна аппаратны алып килдек, 20 кеше килдек. Жырлар тагында истәлде. Казан программасына Уфаныкы тагында шул программа нык үзгәрде 80%-ка. Яңа жырлар истәлде. Шуңа күрә гел минем гел жырлау жыр өстендә эшләү. Минем жырларым, язган жырларым тамашачыга ошасын иде, тамашачыгына юатсын иде, кеш бирсен иде. Шу тамашачы шу жырым белән үзенә җанына шундый рәхәтлек тапсын иде, теге ризык тапсын иде, җан ризыгы менә шундый минем инде үземнең цель дип әйтим безгә. Максатың. Делаешь раз, как будто такой бьют. Раз, заулыбаешься. И раз, дискотеку создаешь. 4 и все. И потом уже второй так, вот это начинается, сильно уже шар, блин, сама танцуешь. Молодцы. После этого, после стали, колдагас, Ферзян дает шулuk аранжировкана. И вместе сюда. Бит, бит. Раз, два, три. Фирдус иҗат кешеләре алар өчен сәер булалар, әйме. Аларга ничектер бераз гына үз-үзенә юмылып, ничектер барыбер да үзе генә калып сөйләшергә дә кирәк. Шундый мизгилләре гомумән тормышта буламы һәм алар еш буламы? Менә беләсезме, соңгы 3 ел минем өчен нык ябылды бар нәрсәдә. Коронавирус та булды, күңелсез хәбәрләр дә булды, операция да булды. Булды инде, шундый ябылулар булды. Тик Бу синең тормышыңда каршылыклар дип ким? Шу кара полосалар дип уйлыйм. Мен шушы вакыт миңа Аллаһ Тәгалә бирде аңнарга. Мин депрессиягә китергә тиеш түгел. Шуңа карата мин тагында дәртле җырлар яздым. Димәк, мин депрессиягә киткәч, халык ничек депрессиягә китә. Менә исәбе вакытлар хәзер менә хәзер безнең бит инде менә Илишин Крәшә егетләр. Безгә барыбыз да депрессиягә китсәк булмый, безгә ничек кенә булса да, менә монда килгән хәсрәт белән, кайгы белән, проблема белән килгән халыкны ничек кенә булса да, рухи көчен күбәйтергә кирәк. Яшьләр аерылмасын. Кемнәрнең якыннары югалган, тиге югалткан, алар тиге духым үлмәсен. Монда безнең үлеп ятырга минем вакыт юк. Булды 3 ел әзрәк, шундый әзрәк обстановка булып алды. Әле алайда үземне кулга алып, ничектер тиге расшататься итмәдем. Но тем не менее, хәзер инде кәефләр әйбәт, алга бары тик алга. Хөрмәтле дуслар, Татарстанның атказанган артисты Фирдус Тимаев концертының әзерлек эшләре бик монда кызу бара, репетиция мизгелләре үзегез аңлап килгәнчә. Концертта менә нәрсә булыр? Миңа калса монда 200-дән артык кеше гүрләтеп, биеп, җырлап, уйланып, шистарынып, яңарып Вау, энергетикалар кайда китәчәк? Шуңа репетиция мизгелләрдә мин инде шушыларны туя башладым дуслар. Концерт барышында нәрсә булыр? Ансыр үзегез күреп китерсез дуслар. Шуңа күрә туган тел телеканалы сертификат тапшыру белән бергә булыгыз. Хөрмәтле дуслар, Фирдус Тимаев төркемендә инде хәзер 3нче ел матур итеп иҗат итеп килүче безнең Розаль Мингазов. Хәерле кичләр сезгә. Хәерле кичләр, хөрмәтле газиз халкым. Кайнар сәламнар алып килдек Татарстаннан. Розаль, сез чынлап та шундый матур үзенчәлекле роль белән килеп кирдегез. Фирдус Тимаевның төркеменә сез шигырьләр язасыз, аны матур итеп сөйлисез. Һәм шулай ук сезнең җырларыгыз да бар Фирдус Тимаевның репертуарында бүгенге көндә. Нинди җырлар ул? Мәк шәшәге, егет без, мин бит син өзелеп яратам. Менә хәзер яңа җырлар, авыр бит,
Тормыш арбасы, мен сені бик ұзақ іздедім. Шундай бик көп жырлар бар енді біздің. Оңға якын хәзер. Аллаға шүкір теге көңілден шыққанны халыққа жеткерергә тырышабыз. Һәм халык бик якын кабул итә. Biz de bik нык яратып кабул итәбез. Гомумән, Фирдус белән эшләү бер төркемдә ничегрәк ул? Ниндирәк сынаулар үтәргә кирәк? Нәрсәгә түзеп калырга кирәк? Мин инде аны артист буларак түгел, кеше буларак хөрмәт итәм. Дөресен әйтергә кирәк, минем ул иң яратмаган җырчым иде. Теге Рузальның иң яратмаган җырчысы Фирдус Тямаев булган ишетәсезме, дуслар? элек чынлап та шулай иде. Нигә? Белмим, ниндидер бер кылтык кешесе мандыр дип күз алдына китерәм. Концертларына да йөргән югы, берсендә инде дуслар белән ялгыш кына бардык та Чаллыда концертка чыкты. Шулай теге кылтаеп кына чыккан сыман булды инде һәм ярты концерт беткәч, ул әйтте: "Мин авыл егете. Миннән авыл егете дип көләләр ди. Мин колхозник. Ну сез иртәнге 5тә торып, әти белән бергә барып, тракторны кабызып карагыз. Әни белән фермага төшеп, сыер савып карагыз. Егетләр белән клуб артында тәмәке тартып, кызлар белән тау башында учаклар ягып карагыз. Менә шуннан соң сөйләшербез." Минем йөрәгемә керде шушы, чөнки мин авыл өчен бик янып яши торган шәхес. Һәм менә шушыннан әйтәм, бу безнең егет. Шулай итеп бер дулкында авылны ярату, милләтне ярату, телне хөрмәт итү, бер дулкында булгач эшләргә дә һәм яшәргә дә бик рәхәт, бик уңайлы. Аның шушы сүзләрен ишеткәч, Рузаль, сез ачылып киттегез Фирдуска, шулаймы? Күңел ачылып китте һәм инде бер дулкында икәнне аңладым. Шуннан соң мин сәхнәгә менеп шигырь сөйләдем. Шуннан соң аралашып киттек. Хәйрия концертлары буенча да инде без аны белән бик зур эшләр алып бардык. Иләре янгыннарга, мохтаҗ гаиләләргә. Зур рәхмәтләр дисәк тә әз булыр бу мезгилләрдә. Башны еп рәхмәт әйтәсе килә сезнең шундый изге эшләрегездә. Алга таба да сезгә Аллаһ Тәгаләкәй җиңеллекләр бирсен шушы матур изге эшләрегезне башкарыр өчен. Сакланып яшик, горурланып яшик. Без горур милләт. Безнең ипигә якмалы телебез бар. Бар минем Татарстаным, бар районым Мөслимем, бар минем газиз милләтем. Шуның белән көчлемен. Безнең тормыш, сезнең тормыш булды. Сезнең ялгыш, безнең ялгышлар югалмаска иде бу дөньяда. Сындырмасын иде язмышлар. Рәхмәт сезгә җирдә булган өчен, милләттәшләр диеп торган өчен. Тагын язсын. Бергә яшәргә, без бит бергә диеп дәшәргә. Әфәрин, һәм монда күп алкышлар белән китәсе килә сиңа, Рузаль. Зур рәхмәт. Тимаев огонь. Исәнмесез, сез кемгә чәчкә аласыз? Фирдус Тимаевка. Ә нинди җырына? Бирермен дип уйлыйсыз? Не знаю, пока сейчас он будет петь, определимся. Тимай, ты супер. Ни өчен килдегез бүген Тимайның концертына? Үзен күрергә. Һәм Тимаевны үзен күрергә. Тимай, ты супер! Агайда да карап булсар. Музыканты, выходим, музыканты! Киевтонның башларында шөбйери күгәнә, интернетта Wi-Fi булса да дөнья үстүгән. Кәкре көймә көсәсендә тукила тукына. Башырган минем. Биемешем. Şimdi uydurам, ağıyla karab, udarada malga karab, uzayında yaşkınlar telefonlar yaşam. Ağıyla karab, Алга карап. Uzayında yaşkınlar telefonlar karab. Шап, машина, рәхәт. Нәкъ Тимай дуслар. Монда инде бүтән күзәнәкләр яңарып яшәрә башлады дуслар. Шуңа күрә килегез. Яшәргә теләсәгез, тагы да тормышларыгызны яктырак казгыртырга килсәгез, тагы да бер-берегезне ныграк яратырга теләсәгез, хөрмәт итәргә теләсәгез, гомумән әйткәндә якты матур көчле хисләргә төрнәсегез килсәгез, Тимайга килегез дуслар. Уже шулай менә Роза Хайруллинда вау, сездә тагы да вау булачак. 4 сәгать концерттан соң уйлап карагыз әле дуслар, нәрсә булыр икән? Мөсәммер Аллаһ Тәгаләкәй белә. Әлеге көндә иң беренче урында алып бара безнең Тимаев. Шуның өчен аңа зур уңышлар телибез. Көндән-көн сәламәтлек, шул кадәр энергия, көч бирә торган кеше ул Тимаев. Тимай безнең малай. Фирдусның икенче кат сәхнәсендә басып торабыз.
Маңа кызыгып карап кайтып кеткеним өткөн концертларда Фирус, бу вообще бу задумка, бу идея үзеңнеке булдымы? Менеке, әйе. Бу җир шары әйләнә, тормыш бара. Һәм шушы җир шарында бәләкәй генә Фирус Тямаев яши, иҗат итә, дөнья күрә. Һәм минем җырларым әйләнә. Әлхәмдүлилләх, бигрәк матур. Мәгънәсе шул, мәгънәсе бик иштәлекле, бик урынлы һәм бик тә эффектны күренә бу русча әйткәндә. Соңгы елларда гомумән Фирусның күңеленнән ниндирәк темага багышланган җырлар агыла икән? Ой, төрле темага башланган җырлар күп. Ялгыз сценадан соң чыкты бит инде. Мин сине бик озак эзләдем. Әгәр дә инде фәлсәфи җырларга килсәк, егет без бит инде җырларны җырлыйбыз. Марат язып биргән миңа, Марат Галимов. Бик күп инде. Минем бүгенге концертта төрле темага башланган җырлар күп. Ничә җырың көтелә Фирдус, үзеңнеке менә, үзең. Бер 35ләр бардыр ул. 31 җыр, бу синең үзең иҗат иткән генә. Тагын әле башка авторларның җырлары да булачакмы? Мика дөресен әйткәндә санаган да юк. Минем бит нахаду бар бит әйбер. Мин могу 50-не дә җырларга, могу 40-не дә, могу 2 җыр белән генә көтәргә. Ике белән генә кайтып китми инде Фирдус. Халык өчен бит инде сине бит инде Уфа бигрәк сагынып, ой, üzülеп сагынып килде. Киләчәк һәм ничә көн концерт көтелә Уфада? 6 көн бит инде менә безнең октябрьдә тулды, ноябрьдә тагын 4 көн инде. Барсы да яхшы булсын, уңышлы булсын. Фирус менә әйтеп киттең бит, көтелмәгәндә мин анда 25 җырларга мөмкин, тагы да күбрәк. Ә менә син ярый, син сәхнәдә барсында шишәсең. А командаң әзерләнеп өлгерәме синең артта? Мине белә бит инде. Алар барсында да әзер булырга тиеш. Командада минем кебек бит. Җинне. Алар залюбый кипиш. Алар вообще. Алар бит шунда ук әзер булып чыгырга да тиешләр. Ну бит, шулай инде. Шуңа күрә команда бит. Синең энергетикаң түзәлмичә ташлап кайтып киткән булдымы кешеләр? Анда юк. Алар кайфует. Монда бит инде нәрсәгә түзәлмәс. Команда биебез җырлыйбыз инде. Һәм Фирдусның нык кына катыгын әле репетиция мизгелләрен тыңлап киттек, анда ой бастырасы. Аны күрсәт. Күрсәтәм аны, халык аны чамалый, синең шунда икәнеңне беләбез бит инде. Әлбәттә, гел майлы кыймакка аша булмый. Шуңа күрә була инде ул бит эш вакытында кайбер инстанцияларга куялар имеш фәлән начальник сүгенеп акырган, кычкырган, аны сүккән, моны сүгенгән дип, моны сүккән дип. Ну, була бит, ул бит эш барышында сугышып та аласың, бәхәсләшеп та аласың, сүзгә дә килеп аласың. Ул эшләгән кеше генә шулай эшли ала. Әгәр дә эшеңә син мәхәббәтең юк икән, эшкә мәхәббәт юк икән, эшеңне яратмыйсың икән, әлбәттә, ярар иде. Ярар. Килгән бит инде, акча эшли китә, шуңа күрә бездән дә ябыр юк. Сәхнә артын күрсәтергә дә яратам бит инде мин дусларым, һәм беләм сез дә аеруча зур кызыксыну белән карыйсыз безнең сәхнә арты тормышын. Менә безнең Тямай бандасының киемнәре сәхнә арты дип әйтәсем килә. Монда нәрсә генә юк, монда париклар, монда катлы костюмнар, бихисап җиһазлар. Булар барысы да бүген концерт барышында һәрбер номерда күренәчәк. Һәм инде монда кемнәр бар икән? Әле монда да костюмнар иелеп тора дуслар. Хәтта ки монда безнең магнитофонга хәтлек бар. Карагыз әле, үзегез күзәтеп китегез әле. Ниндидер баш киемнәре, чәчәкләр, уенчыклар, чәйнүкләр, кәсәләр. Искиткеч монда, искиткеч. Менә монда үзләренең хәзер чыгышларына әзерләнәр, чөнки концерт берничә минуттан башлана. Биючеләр дип аңлайм, хәерле кишләр. Сәмсез. Сез Фирус Тямаевның төркемендә биюче, шулай бит, исемегез ничек була? Айдар. Айдар. Ничә ел инде сез хәзер Тямай бандасында гөрләтеп эш итәсез? 2 ел. Ел. Карап торам да сезнең монда үзенчәлек, монда ничә кат костюм гомумән? Монда 2 костюм. Берсе прикрытием чыгарга инде. Монса основной. Сез башта менә бу костюм белән замуга каптырылган килеш чыгасыз. Давай. Шапка. Нинди җырга чыгасыз бу костюм белән? Интрога. Шуннан соң тиз генә моны саласыз да? Салабыз да и апкарапка чыгабыз. Апкарапка уже кызыл костюм кала. Кызыллы безәкле инде. Меняются, меняются да. Чыгабыз. Мощно. Но кеше янда басып торып та, шундый энергия, шундый вибрациялар монда дуслар. Тапшыру да шундый булачак. Бу безнең тапшыру башкалардан бик нык аермалы булачак. Чөнки ул Тямай.
Фирдус Тимаевның бүгінгісі күнде сағынып, үзіліп, қайтарыр ем деген бір мезгілі бар ма екен? Yok, Allah Teala менә мин нәрсәгә хыялланам, Allah Teala барсын да биреп бара. Мотор әйбәт хатын сорадым, Allah Teala әйбәт хатын бирде, ике батыр малай бирде. Киләчәктә инде телибез берәр тагын йортыбызга берәр, ягъни кызмы шунда малаймы килүен, яи Allah Teala бирде зур сәхнә, Allah Teala бирде миңа матур күңел, талант, миңа әйбәт тамашачы бирде. Казан уртасында торабыз, тәмне ашыйбыз, матур машиналарда йөрибез. Монда мин кайтарырым дигән әйбер юк. Аллага шөкер, менә 40 яшькә кадәр бүгенге көндә менә әлхәмдүлилләh шөкер барсы да әйбәт. Бәхет йолдызы астында тудым быгай дип әйтеп куйгалыйсыңмы? Әллә сиңа теге бик авыр сынаулар һәм тырышлыклар аркылы киләме булар? Барсы да сынаулар аркылы килә. Әгәр дә миңа берәр җиңгел нәрсә килсә, миңа ул эшләтә чыгып та китә. Шуңа күрә һәрбер яхшы әйбернең аның авырлыгы бар инде. Тәмне ипи пешереп ашыйм дисәң, аны бит чәчәргә кирәк, урырга кирәк, үстерергә кирәк. Бәрәңге ашыйм дисәң дә, бакчада бит менә бер суты бәрәңге генә чәчәлә, аны җәй буе карарга кирәк. Аны шуңа күрә бүген, ягъни без Аллага шөкер, менә бәрәңге дигәннән авылда 210 каз бар. 12 сыйыры бар, 7 үгез бар инде. Хәзер инде соя башладылар. Менә әле күптән түгел 2 батанап киттем. Яни бирү җибәрдем дигән кеш белән әйтәләр инде. Фирдусның карашлары бардыр дип. Юк, моны карый әни. Безнең инде әнинең иптәше Газинур абый, отчым инде, килен Румия һәм бер туган кешем Фирзар, алар бергә инде. Ну, әлбәттә, мин инде менә таныш белешләрдән инде ашамлыклар, бадайдыр, саладыр, фураж апкатабыз. Үзебезнең тракторыбыз бар, КАМАЗыбыз бар, энекәшне җәй буе пешәннәр шаба, мәш киләне шунда. Шуңа күрә Аллаһ шөкер, холодильник, морозильник тулы авылда да бездә дә ризык. Нинди генә төрле итләребез юк. Шуңа күрә һәрбер кунакка килгән кешене әни инде сыйлап җибәрә, инде күчтәнәшен биреп, ул казларны сатырышын асрамый. Туганы дусты килсә, шулай берәкәй кунакка барса, бер-ике казын тота килә, берсе капшынный, берсе пешкән, берсе пешмәгәне, шулай иттереп, ике казын кыстырып, шулай иттереп, арасында әле бер икешелек бәрәңгесе бар, кишере бар, суганы бар. Менә һәрбер кун ул буш кул белән бер кашан да җырмый, безне дә шулай өйрәтмәде буш кул белән җырга. Аллага шөкер. Сиңа да бу юмартлык хисләре, сыйфатлары әниннән күчкән Фирдус шулай бит. Юмартлык Аллаһ шөкер, мин чыннан да ул яктан Аллага шөкер, мин скопый түгел. Теге Аллага шөкер, менә шуңа куанып туя алмыйм. Аллаһ Тәала биргән садакаларны, эшләгән гамәлләрне, изетләрне кабул гына итсен. Башладан күңелдән кайберләрен күрсәтеп эшлибез инде, әзрәк теге башкаларга үрнәк булсын өчен күбесен күрсәтмибез. Сез бүген нигә килдегез монда? На концерт. Ә ни өчен килдегез? Можно по-русски буду говорить. Сез татарча аңламыйсызмы? Мин аңлайм, мин татарча аңлайм, башкортча аңлайм. Я все понимаю, только не говорю. Я пришла впервые, я его не знаю, но мне очень нравится, я прям балдею, мне очень нравится. Я прям вот в восторге, такой голос, такой азарт, такой драйв. В общем, классно, я его люблю, я в него влюбилась. Вы представляете, я его тоже люблю. Да? Я его даже не просто люблю, я его обожаю. Давай мы скажем все вместе: Тямай, мы тебя обожаем. Давай. Тямай, мы тебя обожаем! Әзерлек эшләре бик каты бара. Һәрбер үзенең хезмәттәше белән аерым сөйләшүләр алып бара. Безнең Фирдус Фәрит улы, ул чөнки җитәкче дә, ул режиссер да, ул җырчы да, ул инде безнең әйдәүче дә. Һәм Аллага тапшырдык. Всё. Аллах, куркам, честно, Аллах. Фирдус, син дә куркырсың икән концерт алдыннан. Кирләп чыктым, малай төштем. Нәрсәдән куркасың син? Менә нәрсәдән? Сүзен унутуданмы? Юк, сүз анытса да мин шунда жатып татырга менә ошо. Аша бастырсам да халык бия күлсә башак. Понимаете? Юк, Чөнки ул безнеке, чөнки ул безнең үзебезнең Тямай. шаннарда түгел, менә беләсезме? Мин залга карыйм, һәрбер күзне күрәм. Әгәр дә берәрсе моңаеп утырса, мин уйга батам, концерт шамадымсың, нидер җиткерелмәдемсең, шу хәтлем күңелне бирәм мин. Әгәр дә зал мин килдергәндә барса да килсә, мин инде шатланам. Әгәр дә барса да минем әйткән сүзләремә уйланса, мин шатланам. Әгәр дә
ничектер менә шулайрак инде деген. Меңнән артык тамашачы нәкъ син теләгәнчә кирәк вакытта уйланырга, кирәк вакытта көләргә һәм шулай булырга тиеш. Шушыны тойса гына Җиткерергә тиеш. Әгәр дә мин җиткерә алмасам, димәк мин тиешенчә артист түгел. кызыклы, бик кызыклы синең уйларың димәк. Кайбер тамашачы бәлки үзенчә уйланып утыра да Фирдус кирәк вакытта менә. Сизәм мин. Аның башкача уйлаганын да сизәм. Була теге кай вакыт теге әле бит әле минем теге урыслар да киләләр. Әле алар да кай вакыт аңлаган булып уйланып утыралар, әйме. Шуңа күрә миңа мөһим инде шушы бер бик мөһим. Әгәр дә минем җырларым аша, әгәр дә мин тамашачыны шушы җыр нинди характерда шушы характерга тамашачыны бирә алсам, инде шушы характерны тамашачыга бирә алсам, димәк, Тямайның җыры уңышлы, димәк, Тямай ничек бар, шулай җиткергән тамашачыга. Җиткерелмәгән чакларың еш буламы тәҗрибәңдә? Була. Ул минем характер, настроениедан тора, энергиядан да тора, күп нәрсәдән тора. Шуңа күрә ней. Алай анда ишраклар. Сәмс. Tamam. Ничек Әйбәт. Нәрсә Тимайның концертында кыз Огонь. Без уже быел икенчегә зажигаем. Миякәлә ише булдык. Бедәл шейләр. И миякәләләр зажигали. Вот сейчас Уфа. тагын ничә көнгә билет алдыгыз? Ой, Тимаевтың һәр көнендә булабыз. Тимай 10 көн Уфада, сез 10 көн рәттән аның концертына киләсез. Әйе. Районнан Районга, шәһәрдән шәһәргә Тимайның энергетикасы артыннан йөрүгә сез әзер тамашачылар шулай бит. Конечно. Әйе. Чөнки аның энергетика бүтән бер кайда да һәм бер кемдә дә Дуслар, берничә мизгелләр генә калып килә концерт башланырга, мәдәләге репетиция әле гөрләп дәвам итә. Монда шундый эффектлар, монда шундый үзенчәлекләр, монда шундый көтелмәгән мизгелләр, фишкалар булачак Тямайның концертында. Вах! Как ты танцуешь? Rabbim bir Allah'ım tavşırdım üzüne. Удачи. Подводите, ладно? Без косяков. Кем 6 көнне матур итеп эшләп чыга, аннары 4 көнне. Хороший премия. Я думаю, не обижу Аллатлеса. Кай минем микрофон? Микрофон дайте мой. Халык жыл биттеме анда? Карагыз әле, кир биттеме халык? Шамаларыңдан. Нет еще. Карагыз әле кирдан. Всё, начинаем. Уфа! Без башлыйбыз! Бәрәбез, шатнатабыз. Все капитально булачак. Алла бирсә. Всем удачи. Рвите, ладно? Я вам верю. Все, Уфа китә. Инде Уфа көтәгенәмени Уфа хәзер басып алкышлый башлады. Фирдусны көтәләр сәхнәдә. Берничә секунд кына калды дуслар. Шуңа күрә бездән аерылмагыз туган телеканалы Сер итеп кенә тапшыру дуслар. Бүген бомбезный репортаж сезнең өчен. Başladık dostlar. Tямай Хаманың бандысы Уфада birinci gün konsertin başladı. Hamide birinci jırның birinci minutlары гына әйнді зал шалу гүр килеп алкышлый. Сызгыра башкача мөмкин түгел, чөнки бездә Тямай. Үзегез ишетеп торасыздар дуслар. Шаулый, гөрле яшьләр сарае. Әйтеп китәм сезгә төшәм. Бу әле беренче генә чыгышы Фирдус Тямаевның. Ә инде халык дәррәү килеп алкышлый.
Hürmetli tamaşaçılar, sizin karşınızda Firuz Yamayev'nin Başkırtistanda hem Orенбург ülkelerinde bulgan barlık konsertlarının uyuşturucusu, administratorı Leysen Safina. Hayırlı kişiler Leysen sizge. Hayırlı kişiler Roza. Bilewibizçe şebitine siz nişeme yıllar dövründe Firdus bilen anın ali birinci konsertların şuşu Başkırtistanda Ufada uyuşturgan melden birli birge atlap kelesiz şulay bit. Siz Firdus bilen köpne görüyoruz, köpne kişirdigiz. Alhamdülillah deyip aytası kile bugünkü günde biz anın bilen 10 yıl 2013 yıldan birli birge işleybiz. Köpme yıllar ötülgen Roza. Köpme konsertlar, sınavlar barısı da buldu. Alhamdülillah bugünkü günde Firdus özünün tırışlığı arkasında, özünün kişi arkasında mana şunday 10 gün retten Ufada Allah'a şükür konsertların matur etip jiya deyip aytasım kile. Әлі мына октябрь ayında bizim 6 konser bulacak. Hem noyabr ayında tağında 4 isteme konser işleybiz Allah birse. Bu beginde rekord sanşılay betleysen. Ali birinci tapır Firdus 10 kudretten bireme konser. Bu yıl 10 gün birinci tapır. Gaylanga tutalıb bitəsi kilə 2 ulun üsüb kilə subhanallah məxəbət yemişlərigiz Rezida bilən eymi. Quyan blogger deyib aytабыз bitində kişisi deymi. Sizi ulusundan başısı kilə nişik anın halləri нәрсә белән şөгыльләнә әле күзәтәсеңме? Менә синең юлыңны сойларга уйламыймы? Нинди талантлары, сәләтләре ачыла? Ут. Bu sin? Кичкенәсе ут. Аның зурсы да зурсы таныш, ул зурсы бик акыллы. Бик акыллы. Ул шуң хәтлем әти мөмкинме син белән сөйләшергә? Сөйләшергә әле. Әти менә шулай ничек була? Әти була ничек була? Кай вакытта әти минем ишеше килми, мин бик ардым. Мин аларга киш бирәм. Улым мин әйтәм, син шулай. Кичкенәсе бит инде минеке бик дымбыр шатыр, ул сразу нокаут. Улысы Резида күбрәк кешесе син дип әйтсәк дөрес буламы? Икесеннән эшкә күңелле алар. Тик менә кичкенәсе инде ни, зурсының кулы каты. Кичкенәсенең дә ул менә минем подвалда бокс ниләр куйдым инде. Бокс уйныйлар, ни, зурсының кулын нык каты инде. Но үзләре өчен иренсеннәр димәде. Барыбер тормышта төрле хәлләр була теге. Барыбер Аллам сакласын. Егет кеше көчле булырга тиеш, ул үзенең гаиләсен сакларга тиеш. Син күп вакыт гастрольдә тәрбияне бит инде бигрәк тә ир балаларга ата кеше нык кеше бирергә тиештеләр, әйме? Менә синең бу яклап ничек өлгерәсеңме син? Беләсезме, тәрбия бит ул кайтып, һәр көнне балалар белән дип теге ул андый нәрсә түгел. Хәтта без улым белән, Раян белән 5 минут яшәбез икән көнне, безгә шушы җитә. Улым ничек хәлләрең? Ничә алдың? Ул әти мин бүген 4 алдым. Улым мин әйтәм кайгырма, димәк сиңа тагын тырышырга кирәк. Мин сиңа ышанам. Мин сиң өчен горурланам. Диемдә ул шушы канат стинде анырга. Шуңа күрә монда бит бар нәрсәдә тора аралашудан. Только аралашудан. Ул идә ятып та, диванда ятып, әгәр баланың телефонда уйнап жатканын күрсәң иде, анарда мәгънә юк бит. Шуңа күрә бары тик балалар белән аралашырга кирәк. Әле менә килгәндә кичә бит инде әлбәттә хаттан җылап затты бит инде, шалада күндем мин. Бүген инде шалтыратшабыз, матурым хәлләрең ничек, әйбәт, барса да әйбәт. Әти дип инде кичкенә куян блогер ни инде. Менә улым мин әйтәм ничек хәлләрең, мин сине сагындым, я тоже дип менә балага айрым игътибар бирергә кирәк. Хәтта телефонда хатының белән генә сөйләшергә кирәк түгел, балалар белән айрым сөйләшергә кирәк. Бир әле минем улыма, әле минем улым. Шуңа күрә ул яктан балалар инде теге тәртипсезләр түгел. Теге алай теләсәк кая теге кунаклар килгәч стелдән алай теге ризын алып, нитеп андый нәрсә теге бик тәрбияле, Аллага шөкер инде, Аллага шөкер. Китмә. Рәхмәтем, китми бер кая да, яме, китми. Ой, так приятно, шешеке күбәлә.
Karşı alınız. Sizin karşınızda. Tataristan'ın ortasında yüzde Ничек сезгә бүген Темай? Яхшы, яратабыз. Темай яратабыз. Нәрсәсе бик яйбәт сезгә Темайның концертында? Энергетика. Нишәтә ул сезне энергетик? Адреналин. Нишәтә ул энергетик? Şu adrenalin үшін генә киләбез. Сез нәрсә өчен киләсез Темай концертына? Безнең Темай бит ул, шуның өчен киләбез. Это офигенно. Классно, да? Я мен концерттан истерик, короче. Фирдус концертының нәк үзәге дип әйтсәм дә була. Хәтта үзең әйткәндә әле билгеле түгел, әмма ничә сәгать тагын барасыз. Әмма дә ләкин менә башы дәррәү шаугыр килдек әймез, бидек җырладык. Аннан төшеп киттек теге иштәлекле мәгънәле күче җырларга. Бер елыйбыз, бер шатланабыз, бер көләбез, бер сикерәбез. Үзең Симона ничек иттереп менә күтәрә аласың шушы хисләрне? Хәзер честно, менә хәзер просто елыйсы килә. Менә шундый җырлардан соң чынлап та әйме? Ой. Әйбәт булды инде, менә ни, вообще. Оңатып бетереп булмый. Ана, монда инде мине сарга кирәк түгел, менә тамашачы инде, менә үзегез тамашачысына сарып карагыз, нәрсә кичерәләр микән. Мин исердем, концерт белән исердем, алкышлар белән. Шушы мәхәббәт белән исердем. Алкышларның сиңа булган мәхәббәте белән шулай бит. Менә шын Темаевның тамашачысының мәхәббәте белән исердем. Шуңа күрә мин ишәмәзрәк, яме. Давай, без озатабыз Фирдусны ял итәргә әлбәттә, үзебез инде тамашачыларның фикерләрен бергәләшеп ишетеп китик әле дуслар. Алга таба сәхнә артларын, сәхнә алдын, залдагы һәм инде барлык безнең Яшьләр сараеның кай җирендә кемнәр бар, барысын да сезгә күрсәтергә. Без әзер Сертификат тапшыру туган тел телеканалы бергә булыгыз. Саумысыз кызлар, ничек сезгә бүгенге Темай? Супер. Нәгайбәт, шикарно. Ну адреналин, настроение. Арып монда килгәч, наоборот, хәл җыеп алып кайтып китәсең. Бер елга җитерлек хәл җыйдыгызмы сездә? Җыйдык. Бидегез, җырладыгыз, җыладыгызмы? Бидек тә, җырладык та, еладык та хәтта. Фирдус, мы тебя просто любим и все. Темай бүген огонь! Молодец, Темай! Исәнмесез? Сез кайсы җырга чәчәк бүләк итәргә җыендыгыз? Уйламадым әле. Уйламадыгызмы? Ания килдегез бүген концертка? Концерт карага күптәннән бери идем, инде хыяллана идем. Сез беренче тапкыр? Әйе. Үкенмисезме? Юк, үкенмәйм. Ә нәрсә аласыз бүген концерттан сез? Энергия. Нинди энергия? Яхшы. Барсы да яхшы. Мы уже 3-й раз сюда приходим с дочкой. Все классно, очень нравится, любим. Спасибо. Темай, без сине яратабыз. Якты матур көчле хисләр белән, энергетика белән әле инде безнең тапшыруыбызның беренче бүлеге генә тамам. Дусларым, түгел бер атнадан мин сезне көтеп калам. Тапшыруның авторы һәм алып баручысы Роза Хайруллина сезгә исәнлек, саулык теләп, сау булаша.